الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәналәребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, дәресләребезне дәвам итәбез. Минем бүген сезгә тәкъдим итәсем килә бер хәдисне. Ул хәдисне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм игътибар итегез, 1400 ел элек әйткән. Бу инде билгеле, җәмәгать. Ул хәзергесе вакытта әйтелгән сүз түгел. Без Рамазан аенда дәресләр алырга тиеш. Үзгәрергә тырышырга тиеш. Рамазан аенда без Рамазан аеннан чыккан вакытта үзебезнең уңай якка үзгәргәнебезне үзебез сизәргә тиешлебез. Көч куярга кирәк, тырышырга, үзгәрергә. Кайбер кеше намазга басмаган була, намазга бассын. Кайбер кеше намазларын калдыра торган була, калдырмый башласын. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм менә бу хәдистә ахырзаманның галәмәтләрен сөйли. Бу хәдис болай. Без, җәмәгать, шунда ук, алдан ук шушы хәдисне тыңнаган, тыңлый башлаганчыга хәтле Аллаһ Тәгаләгә сүз бирик. Әй Раббым, мин синең колың. Мин синең бәндәң. Мин сиңа буйсынам. Бу дөнья беткәннән соң бит кайту синең яныңа. Синең яныңа кайтабыз да, бер вакытны җавап бирәчәкбез, дип әйтеп, алдан ук шушыны күз алдында тотыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бу хәдисне сөйләгән вакытта шушы хәдиснең эчтәлеген ул сөйләсә дә, Ул шушы сөйләгән әйберләр ул вакытта булмаган, җәмәгать. Ул вакытта булмаган. Шуңа күрә әйтәм, без Рамазан аенда, менә шушы Рамазан аеның соңгы ун көненә аяк бастык бит инде. Үзгәрергә дигән сүз бирергә тиешлебез үзебезгә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Сез үзегез үзгәрми башласагыз, ди, мин сезне үзгәртмим, дигән. Күрәсез, монда бөтенләй Аллаһ Тәгалә миңа шушыны язган инде, мин шулай яшим инде дип әйтергә кушмый бөтенләй. Күрәсез, Аллаһ Тәгалә әйтә, сез, ди, үзгәрергә тиеш, ди. Миңа таба, ди, бер адым ясагыз, Ул вакытта мин сезгә ун адым ясармын, дигән. Әгәр дә сез миңа атлап килсәгез, мин сезгә йөгереп килермен, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бездән көтә беренче адымны ясаганны. Ул безгә ярдәм итәчәк үзгәрергә. Бу хәдис, җәмәгать, бик куркыныч хәдис. Ләкин мин бу хәдисне инде күп мәртәбәләр сөйләгәнем бар. Бәлки сез аны ишеткәнегез дә бардыр. Үзегез ишеткән булсагыз инде, җәмәгать, үзегез өчен файдаланыгыз. Яңадан искә төшерегез, иманны ныгытырга һәм аннары соң аны башкаларга ирештерә күрегез. Башкаларга сөйли күрегез, чөнки бу сезнең өстегездә. Бу сезнең амәнәт була, җәмәгать. Чөнки без бер-беребезгә яхшылык теләргә тиешлебез. Дөнья һәм ахирәт бәхетен теләгәнгә күрә, мин менә сезнең каршыгызда сөйләп утырам. Дөнья, дөнья һәм ахирәт бәхетен мин сезгә телим. Чын күңелемнән. Аллаһ шаһит. Дөньяда хур була күрмә, күрмәскә, ахирәттә мәңгелек газапка ирешмәс өчен. Бу хадис бик куркыныч. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә. Синфани мин әһлин нари ләм арахума. Мин күрмәгән, мин күрмәгән, әле күрмәдем ди. Ул вакытта, ул яшәгән вакытта алар булмаган. Мин күрмәдем ди. Ике төркем кешене ди, ике төркем кеше. Җәһәннәмгә керәчәкләр ди. Җәһәннәмгә кереп газапланачаклар ди. Җәһәннәм кешеләре булачаклар ди. Ике төркем кеше. Ике кеше түгел, кабаттан әйтәм, ике төркем кеше, ике категория кеше бар. Җәннәткә кермәячәкләр ди. Җәһәннәмле булачаклар ди. Кемгә җәһәннәм кирәк? Бармакны пешереп карыйк әз генә. Беребезгә дә кирәкми. Шуның өчен, җәмәгать, моны күңелләребезне биреп тыңларга тиешлебез. Ике төркем кешене мин күрмәдем. Беренчесе ди, Риҗалун, ирләр, кешеләр ди, мәгахум сиятун, кулларында ди, камчылар ди булыр ди. Камчы. Кәәзнәбил бакар, үгезнең койрыгына ошаган, үгез койрыгы калынлыгында ди, чыбыркылар булыр ди, дубинкалар булыр. Ядрибуна биһа ннас. Шушы дубинкалары белән, шушы камчылары белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, карагыз, җәмәгать, үгез койрыгы калынлыгындагы ди, чукмарлары белән, әйтик, анда дөмбәсли торган дубинкалары белән, камчылары белән кешеләрне кыйнарлар ди. Коралсыз кешеләрне, сугыш турында сүз бармый. Коралсыз кешеләрне кыйнарлар ди. Сез, җәмәгать, бәлки инде аны үзегез дә кемнәр икәнлеген бәлки аңлый торгансыздыр. Болар патшалар җибәрә торган гаскәр, кулларында шундый чыбыркылар. Пәйгамбәребез әйтә, кәәзнәбил бакар, үгез койрыгына ошаган аларның чыбыркылары булыр ди. Кешеләрне нәрсәдер урамга чыгалар да, ризасызлык белдереп, аларны кыйныйлар. Башларына сугалар, аркаларына сугалар, хәтта үзегез күргәнегез бар, егылганнан соң да кыйныйлар. Егылганнан соң да кыйныйлар хәтта. Шушындый кешеләр бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, мин аларны күрмәдем ди, ул вакытта алар булмаган. Ә кем хәбәр иткән анарга? Пәйгамбәребезгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә хәбәр итә. Бу безгә гыйбрәт, аның пәйгамбәр икәнлеген аңлата торган дәрес бу. Моны гади кеше әйтә алмый. Бу хәдис Сахих Муслим хәдисләренең җыентыгында килә. Сахих Муслимдә килә. Бу җәмәгать сахих булган хәдис. Аллаһ Тәгалә әйтә алар турында, аның турында әйтә: "Ва ма янтыку анил һава, ин һуа илля вахьюн юха." Ул үзенең белдеге белән сөйли торган кеше түгел ди, Аллаһ Тәгалә әйтә аның турында Коръәндә. Ва ма янтыку ганил һава, үз белдеге белән Үзенә ничек кирәк, үзенә ничек уй, ничек уйлый, күңеленә ничек ята, шушылай сөйли торган кеше түгел ул, ди, пигамбәр, пигамбәребез турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Нәрсә сөйли ул, ди? Ул сөйләсә, ин һуа илля вахьюн юха, илля мәгәр анарга килә торган вахи гына ул, ди. Ул вахи. Вахи нәрсә ул? Ул җәмәгать Аллаһ Тәгалә җибәрә торган хәбәр. Урысча откровение. Коръән шушы откровение белән пәйгамбәребезнең калебенә төшкән, Аллаһ Тәгалә калебенә салган. Җәбраил фәрештәне җибәрә дә һәм калебенә сала Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Менә бу сөйли торган сүзләр, пәйгамбәребезнең әйткәннәре Аллаһ Тәгалә анарга ахырзаман алдыннан булачак хәлләрне хәбәр итеп сөйләгән Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Югыйсә гади кеше моны әйтә алмый. Чөнки пәйгамбәребез киләчәкне белмәгән ул. Аллаһ Тәгалә белгерткәнне генә белгән. Һәм безгә әйтеп калдырган. Бу җәмәгать беренче залим булган кешеләрнең яки солдатларның анда кыйнавы, кешеләрне кыйнавы, коралсыз кешеләрне кыйнавы, рәнҗетеп кыйнаулары. Нәрсәдер ризасызлык белдергәннәре өчен, нәрсәдер әйткәннәре өчен, нәрсәдер әйтергә теләгәннәре өчен. Бу җәмәгать, галимнәр әйтәләр инде, явыз патшаның солдатлары дип. Ягъни явызлар инде. Явызлар. Бернинди дә мәрхәмәт хисе юк. Мәрхәмәт хисе юк. Болар кыйныйлар кешеләрне. Бу беренче. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мин әле аларны күрмәдем ди. Икенче төркем. Икенче төркем нисаун касиятун гарият. Мин хәтта Аллаһ хакы өчен игътибар итегез дип әйтәм. Менә безне монда хәзергесе вакытта күпме кеше карый, әй бит, аларга мөрәҗәгать итәм. Хатын-кызларга мөрәҗәгать итәм. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең безне кисәтүе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Нисаун, ниса, хатыннар ди. Икенче төркем, җәннәткә керми торган, җәһәннәмгә керә торган хатыннар ди. Нисаун. Ниндиләр алар? Ник ул хатын-кызлар җәһәннәмгә керәләр? Сыйфатларын, алар нинди кыяфәттә, нинди качествода алар, нинди кыяфәттә, Пәйгамбәребез тәфсилләп бирә, описывать итә аларны нинди икәнлекләрен. Кәсиятун, алар киенгәннәр ди, киенгәннәр. Кәсиятун. Гариятун. Ләкин үзләре ялангачлар, ди. Үзләре ялангач. Киенгән, ләкин үзе ялангач. Ничек аңлаталар моны галимнәр? Үзегез дә аңлыйсыз. Яртылаш киенгән, яртылаш. Ничек яртылаш? Җәмәгать аны динле булган, иманлы булган кеше генә аңлый ала. Хатын-кызның битеннән кала һәм менә шушылай кулыннан кала ят ирләр каршына чыккан вакытта, урамга чыккан вакытларында, өйдә туганнары янында түгел, урамда йөргән вакытларында аларның бөтен җире битләреннән кала һәм кулларыннан кала бөтен җирләре томаланган булырга тиеш. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, мин әле аларны күрмәдем, ди. Үзләре киенгәннәр, ди, ялангач, ди. Ләкин ялангач. Бу җәмәгать керә монда үтә күренмәле киемнәрнең киелүе. Бөтен тәнендә аның күлмәге бар, киеме бар. Ләкин үтә күренмәле. Икенчесе, кыска, мәсәлән, кыска итәкләр. Яки кыска аларның корсаклары, кендекләре күренеп тора. Изүләре күренеп тора. Яулык турында әйткән дә юк. Җәмәгать кайвакытта, бер вакытны инде мәчеткә кергән вакытта Казан шәһәрендә Кол Шәриф мәчетенә анда бит инде бөтенесе керә. Ишек төбендә каравылчы абзый керә торган хатын-кызларга яулыклар өләшеп тора. Яулыклар. Җәмәгать, ул яулыкны алгач, алар башларына бәйлиләр. Башларына бәйлиләр. Ләкин моның бернинди файдасы да юк. Чөнки аларның бөтен җире ачык. Аларның тәннәрен томалап бетерер өчен шушындый шушындый яулыклар өчәү яки дүртәү кирәк. Аллаһ Тәгалә хатын-кызларга мәчеткә кергәндә яки ашка җыйганда яулыкларыгызны бәйләгез, изүләрегезне томалагыз дип әйтмәгән бит, ашка җыйганда гына, Коръән мәҗлесе үткәргән вакытта. Кухняда йөргән вакытта гына, ашка чәчегез төшә күрмәсен, камыр баскан вакытта чәчләрегез төшә күрмәсен дип әйтмәгән Аллаһ Тәгалә аларга. Гаурәтләрегезне каплагыз, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә хатын-кызны бик матур, күркәм, зифа буйлы иттереп, матур иттереп яратканга күрә, бүтән ирләрне фетнәләндереп, аздырып, аларны аздырып зинага тартмас өчен, Зинага котыртмас өчен Аллаһ Тәгалә аларга тәннәрен капларга кушкан. Бу җәмәгать киенгән һәм чишенгән хатыннар алар безнең безнең чордагы яши торган кешеләр җәмәгать. Хәтта алар урамда гына түгел, хәтта шушы сыннарын күрсәтеп, чәчләрен җибәреп, чәчләрен җибәрәләр, хәтта кыстырып та түгел, Чәчләрен җибәреп, матур кыяфәткә кереп, тагын да матуррак кыяфәткә кереп, бизәнеп-ясанып, фотога төшереп, үзләрен куялар, җәмәгать, интернетка куялар хәтта. Миңа монда караганнар гына җитми, миңа тагын бик күп кеше карасыннар әле, бик күп ирләр карасыннар, минем матурлыгымны күрсеннәр. Минем зифа буйлы икәнлегемне күрсеннәр, карасыннар дип алар интернетка куялар. Хәтта кайбер хатын-кызлар үзләренең яулыксыз булган фотографияләрен бизәнеп-ясанып, менә карагыз, мин нинди матур дип, хәтта аватарка дип атала инде ул, шушында куялар да үзләрен күрсәтеп торалар. Рәхәтләнеп карап утыр шушыларга, җәмәгать. Менә шушылай мәчеткә керәләр дә, башларына яулык ябып, башка бөтен җирләре ачык, кире чыгалар, яулыкны калдыралар да, урамда ничек теләсәң шулай йөрергә ярый дип беләләр. Җәмәгать, мәчеттә сине, эй, мөхтәрәм хатын-кыз, мәчеттә сине әзрәк кеше күрә, урамда сине бөтен кеше күзли. Ирләр бу очракта бүре формасында һәм хатын-кызлар үзләрен куркыныч астына куеп йөриләр. Бу җәмәгать куркыныч әйбер. Әхзәб сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, Юднина алейһиннә мин җәләбибиһиннә. Әй Мөхәммәд пәйгамбәр, әйт хатыннарга ди, әйт. Балигъ булган хатын-кызлар инде, балигъ булган. Яулыкларын япсыннар, җилбәпләрен, киемнәрен, ди, кисеннәр, ди, ягъни тәнгә сыланып тормый торган кием җилбәп дип атала. Нәрсә өчен ул аларга кирәк дип, Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә өчен кирәк ул аларга ди. Зәликә әднә әй юграфнә. Бу аларның ди мөэминә, мөслимә хатыннар икәнлеген аңлатып, күрсәтеп тора торган билге булыр ди. Дәрәҗәләрен күтәрер ди. Вә лә юзәйнә һәм бервакытта да ди аларны ди җәберли алмаслар ди. Ягъни алардан файдаланырга теләргә, тели алмаслар. Аларның дәрәҗәләрен белерләр, ди. Аларга бер әхлагы түбән хатын-кызларга караган кебек карамаслар, ди. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә, безнең хатын-кызларыбызга шушылай йөрергә куша, ягъни дәрәҗәләре булсын, бәхетләре булсын. Тормышлары бәрәкәтле булсын дип, Аллаһ Тәгалә әмер итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Кәсиятун гарият. Алар ди, киенгән, шул ук вакытта чишенгән булырлар ди. Һәм шул ук вакытта инде кысып тора торган киемнәр, ул күлмәк булсын, яки чалбар булсын, кысып, бөтен тәнеңне күрсәтеп тора торган, демонстрировать итә торган киемнәр кияләр хатын-кызлар. Бу, җәмәгать, мотлакан, ягъни абсолютно харам булган әйберләр. Бусы, җәмәгать, иң куркыныч әйбер. Иң куркыныч, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бер хәдистә ләгънәт кыла, ирләргә охшап киенгән хатыннарны һәм хатыннарга охшап киенгән ирләрне ләгънәт кылган, ягъни каргаган, проклял. Ничек әйтергә була тагы, җәмәгать? Менә бу хәдисне бик күп хатын-кызлар ишетте, ләкин кайберәүләре, хәтта күбесе дип әйтергә була, бу хәдисне, хәдисне ишетеп, күңелләренә курку керми. Бу ахырзаман галәмәте. Пәйгамбәребез әйтте, күрмәдем мин әле аларны, диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Руус маилатун мумилат. Алар ди, авышучылар ди, Хаклыктан, дөреслектән, Аллаһ юлыннан авышучылар, мумиләт һәм бүтәннәрне аздыручылар. Кемнәрне? Башка ирләрне аздыручылар. Һәм шушы ирләр шуларны күреп фетнәләнә, фетнәгә төшәләр Һәм хатыннары белән араларда, мөгамәләләрдә суына, хыянәт башлана, измена, балалар ятим калу, аерылышу һәм үтерешүләр дә, бөтен бозыклык шуннан башлана, җәмәгать. Шуңа күрә бу хәдисне бүген сезгә сөйләргә бүген булдым, ягъни карар кылдым. Мәиләтун мумиләт. Пәйгамбәребез әле нәкъ аларның кыяфәтен тасвирлап бирә безгә. Руусуһуннә кәәснимәтил бухтил мәилә. Дөянең, ди, аркасында өркәчләре бар. Кайберләрендә бер, кайберләрендә ике була. Өркәч. Шушы өркәчләргә ошаган булыр, ди, аларның башлары, ди, башларын күперткән булырлар, ди, башлары. Һәм алар селкенеп йөрерләр, ди. Йөрегән вакытларында биек табанлы туфлиларын киеп, Башларын чайкап-чайкап үзләрен күрсәтеп йөрерләр, ди. Ягъни чайкап-чайкап. Башлары, ди, чайкалып торыр, ди, аларның, ди, ул хатын-кызларның, ди. Пәйгамбәребез әйтә, күрмәдем мин әле аларны, ди. Безгә җәмәгать күрергә насыйп булды шушыны. Мәиләтун мумиләт. Руусуһунна кәәснимәтил бухтил мәилә. Лә ядхулнал җәннәтә вә лә яҗиднә рихаһа. Игътибар итегез, җәмәгать. Ирләргә дә әйтәм. Хатыннарыгызны, кызларыгызны тәрбияләгез. Җитди карагыз, серьезно карагыз, җәмәгать. Җавап бирәчәксез, ирләр. Хатыннар ирләренә дә, Аллаһка да буйсынмаган өчен җавап бирәчәкләр моның өчен. Руусуһунна кәәснимәтил бухтил мәилә, лә ядхулнәл җәннәтә вә лә яҗиднә рихаһа. Алар, ди, җәннәткә кермәячәкләр, ди, хәтта җәннәтнең исе дә сизелмәс аларга, ди. Җәннәтнең исе дә сизелмәс. Җәннәтнең исе бар, аромат. Менә, мәсәлән, кемдер өендә тәмле генә пирог, пирожкилар пешерсә, аның исе урамга тарала. Җәннәтнең дә исе бар, ди пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Димәк, җәннәтнең исен дә исни алмагач шушы ике төркем кеше, ничек ул кешеләр җәннәткә керә алсыннар? Ни өчен, җәмәгать, җәннәт? Дөньяда вакытта шушы Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, нәфесең аны теләмәсә дә, Аллаһ Тәгаләнең теләген иң зур урынга куеп, әгәр дә син Аның, Аллаһ кушканнарын үтисең икән, димәк, сиңа җәннәт. Әгәр дә юк икән, сиңа җәһәннәм дигән сүз. Без үзгәрергә тиешлебез, җәмәгать, бу Рамазан ае безгә, бәлки, соңгысыдыр. Бәлки, кем өчендер соңгысыдыр. Без шушы Рамазан аенда, менә шушы алган вәгазьләребез белән, сөйләгән вәгазьләребез белән, Гамәл кылырга тиешлебез. Югыйсә, Коръәндә Шугайб пәйгамбәргә әйткәннәр, яки башка пәйгамбәргәме, хәтерем ялгышмаса, Ә вәгазта, ә вәгазтә, син вәгазь сөйләсәң дә, әм ләм тәкун минәл вәгизин, яки вәгазь сөйләүчеләрдән булмасаң да, безгә барыбер, без барыбер тыңламыйбыз, дип әйткәннәр. Безгә барыбер. Җәмәгать, шушы Коръәннән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләреннән гыйбрәт алып, үрнәк алып, иманнарыбызны куәтләп яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Үзгәрсәк иде, чөнки бу безнең өчен форсат. Аллаһ Тәгалә безгә вакыт биргән, безгә форсат биргән. Ләкин Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, дөньядагы иң явыз кеше, Вә мән азламу миммән зуккира би аяти раббихи сумма әгърада анһа инна минәл муҗримина мунтакимун. Иң явыз кеше ди дөньяда. Иң явыз кеше. Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәрен әйтеп күрсәткәннән соң, Аллаһ Тәгалә шулай кушты, бу харам дип әйткәннән соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хадисләрен сөйләгәннән соң, ул кеше аны ишетеп, баш тартса, ди, ул кешедән дә явызрак кеше юк, ди. Димәк, без белдек хәзер. Белдек, мин дә, җәмәгать, үземнең өстемнән төшердем шушы хәдисне әйтеп, чөнки бу Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең әйтеп калдырган, 1400 ел элек әйтеп калдырган хәдисе. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр бирсә иде, шушы алган гыйлемнәребез белән гамәл кылып яшәүләр насыйп булса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Субханәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, әшһәдү ән лә иләһә илля әнт, нәстәгъфирука вә нәтүбү иләйк.